Kazan Sili 15 saat 10 minut. Teatr mikrofon aldında degan циклдан тапшыруыбызны башлыйбыз. Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizge Галиаскар Камал ismindagi Tatar Davlat Akademiya teatr artistlari boshqaruvida Valentin Rasputin piyesasi bo'yicha qo'yilgan Avuldaşlar Ақша керек degan spektaklining ikinchi rishini tinglarga taqdim etamiz. Piyesani tatarchaga Fatih Qulbarisov ham Noil Dunay tarjima etgan. Əsərini səhnəyə qoyucu rejissor Rishad Hacı Ahmed. Spektaklni radio üçün hazırlagan rejissor G'usman Ahmadjan, tovuş operatoru Asiya Bigbau, muharrir Rustam Aqyigit. Rollarni boshqaralar: Mariya, Najiba Ihsani, Kuzma, Rasim Salah, Vitka, Agrafina Vasilyeva. Revizor Ildus Ahmadjan, Евгений Николаевич, Ирек Бахман, Гордей Қарт, Әнуар Ғыбайдуллин, Василий, Наиль Дунай, Степанида, Марзия Минглебаева, Галька, Рамзия Закиржан, председатель Асхар Шакир, агроном Шамиль Галиуллин, зоотехник Рашид Шамкай, зоотехникның хатыны Асия Гали, ветеринар Халим Жаляй, механик Мансур Ибрахим, Полина Масуда Хайрулла. Хатırda қалырлық нәрселер болды әлі біздің тұрмышымызда. Балалар туыш шатлығын хатırlayым. Senin iki mertebe şehriye gittiğin, seni sağınıp gittiğin hatırda kalgan. Dağın kütü degen söz dilge kele. Nege biz hemen nersedir kütübüz ikene. Bir aşık bulmasa da koy bir bayramlar hatırda kalgan. Ondan sonra mana bu Яңа йортка күчүбезне хайрансын бүтән кешеләр хәтерлидер инде. Тагын күптән Кузьма. Синең яшьлек җилләрдәгең белән мине көннәвең хәтердә калган Кузьма. Анысын мин хәтерләмим. Күңелле чаклар иде. Яраткансың димәк. Ул чакта бик күңелле булмагандыр алайса. Юк, барыбер күңелле иде. Шуңа күрә истә калган да ул. Кузьма. Ара, хәзер менә башыма шундый бер уй килде. Бәлки бу бәла безнең башка тиктемалга гына түгел, безне сынау нияте белән килгәндер. Безне куркытыр, аңга китерер өчен, гомерегез заяга уза дип кисәтер өчен. Бәлки Uzara tatу яшәргә, бер-беребездән башка яши алмавыбызны һәр чак истә тотарга, бер-беребездән күзебезне алмаска кушудыр. Юкса, янәшә булгач безгә бит шул җиткән. Күнектек, гадәтләндек, бер-беребезгә ияләштек. Гадәт буенча яши бирәбез. Ул гадәтне. Үлемгә дә гадәтләнәбез. Нинди куркыныч. Кузьма, мин үлсәм, син миннән башка да яшәргә күнегергә тиеш буласың, аңлыйсыңмы? Ничек шулай мөмкин? Уйлавы да куркыныч. Син мин үлсәм, күнеге алыр идеңме минсез яшәргә, Кузьма? Күнегер идең мөгаен, күнегер идең, ана бүтәннәр күнегәч. Шактый кеше кырылды югыйса, шулай угалар. Бер-берсен яратмый яшәрләр микәнни? Әллә алар күбрәк тормышның үзен генә яратканнармы? Тормышның сулышын дим. Аларга суларга гына булсын. Бер үзем улы түгелме? Барыбер, Кузьма. Син, Мария, әллә нигә сөйли башладың?
Хәзер инде ул турыда сөйләмиләр. Әлегә сөйләмиләр, әни өчен куркалар. Чөнки көн якты, төн караңгы була, менә ни өчен. Аңлатып бирдең. Исән булсак, ни дә булса уйлап табарбыз. Кызык, нәрсә генә уйлап табарсың икән син, Кузьма? Әлегә белмим. Мәсәлән, туй итеп алырга була. Нинди туй, шаштың әллә син югыйсә? Үзебезнең туйны әйтәм. Без бит синең белән туйсыз-нисез генә әйләнештек. Бәлки шуңа күрә тормышыбызның рәте башы юктыр да. Мин алай димимеш, Кузьма. Тормышыбыз яхшы безнең. Бернинди туйның да кирәге юк. Миңа бер нәрсә дә кирәкми, Кузьма, аңлыйсыңмы? Бу бит минем көйсезләнүем генә, Кузьма. Әмінә, азрақламай, алалы біздің тойын етербіз, Кузьма. Сені хатым қайым, біраз қинаштырып алға керектір, Истә қалдырып болсын үшін. Қинаштыр қалар, Кузьма, тек сен мені яратқына. Тек қинар ішінде сәбәп табарға керек бит әлі. Тез генә таба алмассың. Мария. Сен ятып тұрар едің болмаса. Бәлки біраз шерім етіп талырсың. Барысы да жайданар, тыныш бол. Тынычлансаң, йоклап та китәрсең. Сиңа йокларга кирәк, Мария, йокларга кирәк. Юк, тукта, китмидер, біраз гына сабыр ит. Күңелем әллә нишәп китте. Ялгызымны гына калдырма, Кузьма. Ялгызымны гына калдырма. Тиздән балалар кайтып җитәр. Ялгызым калырга куркам, Кузьма. Арыйсың, китмейм, өлгерермен әле. Ишекне биклә, Кузьма, ишекне. Туктале, Мария, ни өчен? Биклә. Мин акылдан шашам бугай, Кузьма. Исемә төште. Анда, төрмәдә, ирләрдән башка хатын-кызлар котырына башлый дип сөйлиләр. Нинди ят. Hayır, min bitəli özümüzdə. Yoxsa məni jibermisən mi, Kuzma? Jibermisən. Şarasını kör, Kuzma, şarasın. Niyə indi yolmadan tutundun? Şarasını kör, Kuzma, şarasın. Jibermə, məni bitdilər. Ol turda başına getirmə. Sinəşdir bitəli. Doktor, hazır uzasa bir doktor, sen mən aşılanma. Tırışla. Hazır, bitti. Min hazır, Kuzma. Hazır uzağıl. Әллә нәрсә булды миңа, Кузьма. Кем булды? Ишма, Кузьма. Нәрсәсен, Мария? Нидән курыктың? Ничек ашмыйм ди? Кузьма, Мария, син нәрсә? Ничек ашмыйм? Күп акылды. Кем булыр ул? Реза. Василий. Кунакны кабул итәсезме, анда юкмы? Василий. Hayda. Уз дускай. Килгәч узармын инде, ишек катында тора торган гадәт юк. Василий. Син нәрсә, Мария? Авария галәккәнсең дип сөйлиләр. Нәрсә? Василий. Сөйлиләрдәме инде? Сөйлиләр, халыктан яшерә алмыйсың, сөйлиләр. Ана сиңа кирәк булса, ул миңа саграк булыгыз дип, сак булырсың монда, Василий. Ул дигәнең кем инде? Әлеге ревизия ясаган кеше. Саграк булыгыз ди, әлегә белми торсыннар ди янәсе. Зарар юк, халык үзебезнеке. Авария галәге узакмый, Василий. Рәтле генә барасың да кинәт. Хәер,
Нәрсе мұны сиңа сөйләп торырга таныш нәрсәләр? Ничек кенә таныш әле. 2 тапкыр битмә тәшик атылдым. Зарарсыз исән сау әлегә. Ай! Ridikулит айтам. Барыбыз да акыл өстендә яшибез. Тормыш шулай ул. Юллар тайга хәзер хәрәкәт зур. Берәр җирдә мәтәлүне көт тә тор. Ничек соң үскәнем? Бик каты бәрелдеңме? Белмим әле, Василий. Нәрсә булып бетәсен белмим. Зар юк, төзәтеп була торган хәл, борчылма, рәтләрбез. Шушы хәлне ишетүгә мин әнкәйгә әйтәм. Әнкәй, чыгар акчаңны, ачтандыңмы дим. Юк, чыгармыйм, синең өчен җыйган акча түгел ул ди. Мин аңа үзем өчен түгел әйтәм, бу өчен түгел, Мари өчен дим. Шулай дигәч әнкәй бер сүзсез без чыгарды да бирде менә. Менә 150 сумга бераз гына тулмый инде. Мин көтәрмен, Марига биргә кирәк ди. Минем әнкәй кеше хәллә белә торган кеше. Шундый карчык. Каралым. Каян килгән шул чаклы акча? Үлем тегенә дигәне. Әллә кашыннан бирле җыя инде. Борчылмагыз, тыңларга да теләмей. Мин гомерем буе үз кул көчем белән яшәдем, үлгәч тә үз акчама күмәрсез ди. Бездән акча чыгартасы түгел янәсе. Карчык булса да характер күрсәтә. Акчасын алдында әнкәй мин әйтәм, синең хәзер әйтәм әнкәй, үләргә хакың юк. Хәзер сиңа әйтәм, яшәргә. Әнкәй беләсең нәрсә ди? Көтәрмен кадәр көтәрмен дип калды. Арзаным, хәлем белергә дә кергәнебез юк. Кеше түшәк өстендә ята, яныннан узып йөрибез, кермибез. Нинди адәмнәр соң без? Бездән кеше өзелмәй. Сөйләшергә кешеләр бар аның. Ямансылап ятмый ул. Кешеләр бит ул, без түгел. Менә бит ул ничек. Бәла ул бүген синең башка килсә, иртәгә икенче берәүне сагалый. Син аңа әзерме, түгелме икәнне саклап тормый. Аның белән санашмый ул. Ярый әле сезнең бу бәләне акча белән йолып була. Бит шундый бәләгә таруым бар. Акчан түләп тә берни дә эшли алмассың. Менә. Мин дә Марига шуны тукыйм. Я инде Кузьма. Евгений Николаевич, директор сиңа барда әйткән, ансын белән тагын кемнәр бирә? Менә син бирдең. Ничек? Бүтән беркемдә юкмы ни? Беркемдә. Биргә дип чират тормыйлар алайса. Хәзергә күренмәй. Степанидага бармакчы булам да. Шушлыкланам. Куып чыгаруы бар. Степанидага дисеңме? Менә ул инде чират басарга ашыкмас. Әйдә булмаса икәүләп бергәләп барабыз, Ул бит миндә җәйкене яшелчә бакчасына минем бригада эшләде. Менә миңа каршы торга базмас. Василий, киттек алайса, Синнан да шулай яхшырак булыр. Үзем генә барырга кыймый тора идем. Чыдап кына тор, Степанида. Кара, Евгений Николаевич вакыт әйткәнне каян белде? Хатын кайтып сөйләде бу адам. Үзе бөтен авыл буенча курчак сөй биргән күрәсең. Имеш, нинди изгелекле эш эшләгән янәсе. Мин хәзер космонавтка куя барма бөтенесе белә. Юрий Гагарин. Син хәзер абзаратка чыгып торганда да як-ягына каранып тора торган бул. Катчык бала күрмәсеннәр. Ой, Василий. Берсына алып кайтабыз. Уен күлке бер якта торсын, ләкин сезнең акча киемне хәзер. Акча киенегезне бөтен авыл саный. Берсына карады. Алайса Степанидага ни йомыш белән килгәнебезне әйтеп торуны кирәге дә юктыр, Ул мөгаен иртәдән бирле көтә торгандыр. Кая кашарга урында әзерләп куйгандыр инде, әйдә. Китте Василий, китте. Без хәзер Мария. Ялгызымны гына калдырма. Куркам мин. Ялгызым калырга куркам.
Степанида йорты. Степанида үстәл янында кайнаша. Сауғынамы, Степанетті? Қонақлар күтейдің ме? Әлі yok mu? Қара, ненде қонақлар келді өзің, Hatta günəsi. Kimden görəm? Brigadir. Өзі. Men senin tavuşundan tanıdım. Bu Kuzma boğay. Gözlerim naşar kura başladı Kuzma. Şonday konaklar kelgesin şik şatlanmıyorsun de. Nişik bulay? Şirkanmışa karşık kişi yanına kelip çıktığız әлі siz. Rahmet teşekkürler. Sen olay karşık bulup kılanmıydı әлі Степанетті. Білеміз біз сендей karşıklarını. Бүлмәдән Степаниданың туганнан туган сіңлесе Галька чыга. Келіп та шықты ақайып. Қарап sıqlanығыз енді. Мына бұл кияс сұлу қызға. Ұзынырақ күлмәңіне кияр едім ішматсам. Ерлер алдында бұлай келішмәд. Көргендері yoqtur енді алардың. Ұятсыз, жер бет. Өзіңнің ұятың бар мısın? Юғал көз алдымнан. Юғал. Ішсізліктен интіккенге көре талашасыз. Сен Степанетті еңерек шын айтар. Шойық қырда сен біздің қалға ерлер қалына кірмәстің мекенді. Ой, қайла кардасың сен, Василий. Ненде қайлады йоқ. Мен сен атурысын айтам. Мына біз көзіме біле өзіміз сен келеміз. Көзіміз bütün ümit anarda indi. Eğer de o Stepaniet'inin bulsa o sonrasını çıkarıp oturta deyip sulayıp Kuzma. Kuzma işmitiran kışıla basa. Kuzma mı? İnanın işkenim bir de körgenim yok. Bugün biraz rahat tutayım indi Stepaniet'e tutayım. Başka yerde olsa işmezseydim. Abilde sizde birazına yarayındı. Apası bulsa bizden işin azgan mı yok? Aytırın var mı Vasili? Kişisine qarab men de yaxşılık ko'rsata bilam. Bor şağında qizg'anib turalar deymini. Yaxshi kishilar kelib chiqqandagina qo'yar ishin tutam men onlardan. Dürüst itesin. Mana bor kishilar sening gibi bo'lsin edi o. Ana Stepaniet'tay buluşurga kerakmayman aytam. Avur tugilma. Yo'q. Narsasine buluşasın diyanim. Ondan qina halim bor hali menim. Степанида шиша белән эчемлек кертә. Итәге белән тузанын сөртә дә өстәлгә куя. Шикләнмәгез. Менә нәкъ үзе. Мин аның теге юашын иемә дә кертмәймен. Бәк дөрүс итәсең. Мин хәзер капкаларга берәр нәрсә алып чыгам. Утыра торыгыз. Хәзер инде син безне куып та чыгара алмассың моннан. Кара. Akşam turunda söz kuzgatırga aşıkma. Biraz məlcigenin tütük. Asi. Oha? Uzun başlasın indi yana. Aha yarı. Менің төтені қашындырғансыз да екен енді. Usta. Жылан біле бір сингалка. Сеннен сұраған кіші yok. Шулай бұлғаш тіліңе тай. Башың яшәрі біздің білен аңды тонда сөйлешірге. Қара сен аны. Әненде тонда сен білен сөйлешірге бұйрасың, Атаңны искә алыпмы, әллә анаңнымы? Мин төрләшә сөйләшә беләм. Әйдәсең сөйләшик. Нәрсә синең белән сөйләшеп торырга аңлый аласыңмы соң син? Сөйләшмәсәң, минем дә синең белән бик сөйләшәсем килеп тормый әле. Үпкәләде бу дип уйлама тагын, бик исем китте. Сезнең монда ни өчен килгәнегезне мин белмәй дип уйлыйсызмы? Хакырым. Ага, шөйләдеңме? Курыкма әйтмәм. Тик бәйләмә генә. Әгәр дә үзегезне яхшы тотсагыз, мин сезгә ярдәм дә итәрмен. Миңа Мария апа кызганыч. Син миннән аларак булгач та минем өстемә кычкырырга хакым бар дип уйлыйсыңмы? Үз хатыныңа кычкыр. Минем сиңа яланганым юк. Бугаз кирегә остада инде син үзеңә.
Kızganmaz жеріңнен апаңны қызғанырсың. Шүрләдеңме? Бүтән бәйләнмәссең. Җиттәреңне сезгә тавышламагыз. Елләр істедіп шул болашаққа бәйләнәсің, ha? Шынлап та, тиле белә бәйләнсәң, үзең жүләргә калырсың. Мыскыл итеп кара әле тагын. Ютлерәк bir нәрсә дә таба алмадым. Ият, билләһи, ият. Сезнең киләсен белсәм, нәрсә булса да әзерләп куйган булыр идем. Булай ни, барыннан җитешегез инде җитеш. Ой, мондый закуска белән Степанида тутый атна буе титтиреп була. Син әйтерсең инде, Кузьма. Утырышыгыз, кадерле кунаклар, утырышыгыз, кадерле кунаклар, утырышыгыз. Якынрак килегез. Ходай биргәннән авыз итегез, гаепләштән булмасын. Әйдәгез, хуҗа исәнлегенә утыр. Рәхмәт яусын сезгә, кадерле кунаклар. Миңа? Әйтсәгезче миңа, кырткыч түгел дип әйтеп буламы инде? Шуннан соң кирәк бит, кешеләрнең аппетитын бозар өчен генә юри вакытын гына көтеп торуын әйтәле син аның, Нинди гынахларым өчен Аллаһы Тәгалә мине бу явыз белән яфалады икән. Кагылма. Каһәр суккыры. Кемгә әйтәләр? Куй урынына. Менә монсына салсаң, куярмын. Шарт куеп тора бит әле тагын, Бердиләр сиңа. Бирделәр ди. Мин сиңа нәрсә әйттем, сал. Кешеләр алдында әрләшеп торасым килми. Юкса мин сиңа күрсәтер идем. Мин сине нишләтергә белер идем. Бик исем китте. Каһәр суккыры ойлагына төшкере. Ака, ирләр белән бер тигез ишәргә иртәрәк түгелмәле сиңа. Ирнең дә сөт китмәгәнә сузыласың. Менә. Апаңны санга сукмыйсың икән. Акыллы кешеләр сүзен тыңлар идең ичмасам. Бар әле син үзеңнең реакцияң белән беләсеңме кая? Синнән башка да белемем җитәрлек аңладыңмы? Чит кешеләр белән ничек шулай сөйләшә аласың син? Каһәр чуккыры. Ул синең туган абзаңмы әллә? Бөтенләй акылдан яздыңмы әллә инде югыйсә? Тик кенә утырсын. Юкса мин аны бик тиз акылга утыртырмын. Ой, каядыр бер шәп егет җир инде муйнына нинди илмәк киясен белмичә. Кемне дә булса бәхетле итә бу җәүһәр. Хәтта сине түгел. Аллаһ сакласын. Әйтәм, теге күлмәктән чыккач, күзләреңне майландырдың. Бәлки аракыны кире шешәгә салырбыз да сезне генә тыңлап утырырбыз, Шул, әйдәгез хуҗа салыгына. Ой, куатлы да самолет кыргыры. Каян гына аласыңдыр син? Шушы зәмзәм суын Степанидәттей. Саң үземнеке инде, үземнеке. Нишләп начарын бирим димин сезгә? Яхшы кешеләр килеп чыкканда гына куяр өчен тотам мин аны. Начар булырга тиеш түгел. Галка, нишләп бүген син клубка бармадың? Нәрсә кымачалыйм әллә? Әйттем бит инде, мин сезнең яклы. Әгәр дә ул бәйләнүен ташласа. Нәрсә диде? Күтәрде. Тути, син нишләп эшне бетермисең? Барыбыздан да хәйләкәррәк булырга чамалыйсыңмы, Юк, бездә алай ярамый әле, салыйк әле. Бездә булай ярамый. Менә тутагыз Степанидәттей. Менә Өстәлләрдә тәлинкәләр эшләрендә халадис. Салтыклар эчеп җибәреп булырсың малай. Булмый, хуҗа кеше. Айда күтәр, бездә алай итмиләр. Şirliyim şol min sığınnan, brigadier, şirliyim. Тәлке дә инде сине Степанидәттей. Мин эчмим, сездә кунаклар бик җәйлеп утырмагыз дигән. Шулай килеп чыга түгелмесең бу, Син нәрсә сөйлисең, Василий? Нәрсә дип син мине рәнҗетәсең? Шундыймын инде мин. Сөйләп тә карыйсың инде. Батмый ул миңа. Батмый. Эшли алмый башладым. Кешеләр миңа ышанмыйлар. Мин бит тыштан гына шулай таза сау күренеп,
Ашта bütün narsani şirep tutkan. Ana ağzın jırıp turgan bola. Vakti jitkaş düşünürsen kugalşinim, anlarsın. Kılıp turgan bola. Yani anlaşıla. Yani Stepanidadey, bayıl sen neçe hizmet günü işledin? 200'ga to'ldi bo'lg'ay endi. Neçe gün ishga chiqmadin? Şirlin bitmin. Vasili, Şirlin. Ya, men sendan brigadir bo'larak seni ranjitmadimmi deb gina so'ravdim. Nasta sen nasta Vasili. Nindi ranjitudi yo'l. Buten brigadada shu chaqli ishlay olar edimmi? Senga rahmat, Vasili. Mana. Bayıl men seni idoraga chaqirib azoblamam. Minimumi var. Var. Bir yıl benim canım tınış, yakşın almazlar. Senin yaşılşa brigadası kıtkardı beni. Men senin aldığında dağınırga tiyiş hazır. Sen beni zemzem zurşelli de böylesin. Oy Vasili. Neşik sen şulay uylay alasın Vasili. Şulay. Sen Stepanidadey, bizning sena ne işin keliyobimizni bilasingmi? Biraz o'tirib, ko'ngil osharga kelgansizdir deb o'ylayman. Bilmem ishga solishib. Dik tur. Sendan so'ramaylar. O'tirib ko'ngil oshirgansi bir xil. Lekin Kuzma bilan biz sena bir yumush bilan keldik. Mariyaning ustidan chiqib o'tirganda eshitgansindir endi. Eshitdim. Kimdir aytgan edi? Qutqaruvchilar bilan jiddiy masala. Agarda binash o'sha 1-2 kun ichida kerak qadar aqchani topa olmasalar, Mariyani olib ketulari mumkin. Asinda bor bitul aqcha. Oy, attagnasi. Qayan kelsin diyor aqcha menga? Berib tursin ularga Stepanidadey. Men butun avul ismidan so'rayman sendan. Bir jiddiy masala, o'zing bilasan, Mariyaning bola chaqasi bitishli. Ol xabarni eshitgach, isili sovuqli bo'lib ketdim. Jonim ishida. Biz uzoq tutmamiz. Stepanidadey. Menga отчет saylov yig'ilishini sudi beradi, uzoqqa tugil. Ko'rasizmi? Ularga bit uzoqqa tugil. Ular ishonchli kishilar, ularda yo'qolmas, o'zing bilasan. Nasta, men bilmayman. Agar aqsham bo'lsa, nasta bermas edimmi? Vasing aqsham tutdi. Nega aldashasan? Sening ko'rganing bormi? Sanab qaraganing bormi aqshani? Ko'rganimda sanaganim yo'q. Ammo bor ekanin bilan. Agarda sening aqsham bo'lmasa, sen ko'pdandan ozurni bo'larding. Sen quloqdan da yomonroq. Bu so'zlaring uchun javob berirsin. Sen menga javob berasan, sud oldinda javob berirsan. Men seni shallab turmam, javob berirsan. Men ko'rdim. Qarab bizga kim javob berar ekan? Sen quloq qarshi. Esef aqrim. Mana senga tug'anlar shayton alg'iri etdan yomonroq talashalar. Qarali. Shulayda Stepanidadey sen o'ylab qarali. Belki biraz tabarsın. Balaları dürtüv bit Mariyani. Kerak tugil, Vasili. Menga Mariya qizg'ish. Bu Mariyani men tug'anim shekilli ko'ram. Onun için men senga aqshamni jallab turmas edim. O kishilarga ko'pmi yaxshilik ishladi? Yılama, galqı yılama. Mariya için yıllarga ertaroq. Aldasham. Ko'rib turaman, aldasham. Ko'rasim kelmay o'zi. Ko'rasim kelmasa, ishqon mening uyimdan. Yılamam. Hozir ishqon. Sen mening jinkamni kemirding. Ketgina. Allohga ibodat. Gittik Vasili. Gittik. Yeterli konak bulduk. Yo'qqa keldik. Yo'qqa tugil. Bu tug'an qay
Сезнең өстенә төшкән бәла түгел. Бу беләсең килсә, безнең бөтен авыл өстенә килгән сынау. Әгәр дә менә без шушы сынауда җиңеп чыга алмасак, безнең бөтен авылыбыз белән җиңүпсың. Бер көн узды. Тагын 2 көн калды. Авыр икән бу кешедән акча сораулары. Шундый авыр булыр дип һич тә уйламаган идем. Итте димәсең айда, җылып Икенче көн. Тагын Кузьма үйі. Иртәнге чак. Нишләмәк кирәксең? Ирексездән үз булып булмый. Бирмиләр, бирергә теләмиләр. Мин бөтенесен дә аңларга әзер, бөтенесен дә. Әмәне берничек тә аңлый алмыйм. Менә син мине үтерсәң дә Бит. O şiklемәле зинһар, мин бит синең белән чынлап сөйләшәм. Мин кичә синең белән үлем хакында сөйләштем. Анысы аңлашыла. Әҗәлең килсә, бер нәрсә дә эшли алмыйсың. Юк. Анысын аңлау да ауыр. Ничек инде? Һәр чак бергә, һәр көн бергә яшисең дә, бирең үлеп китсә, икенчең бераз елаштырып ала да тынычлана. Берни булмагандай яши бирә. Нишләмәк кирәксең? Үлгән артыннан үлеп булмый инде. Белмим. Тик шунысын беләм. Начар бу. Куркыныч. Шуның гадәткә кергән куркыныч. Әйтерсең дә шулай тиеш. Нинди кешеләрсең без? Без бит бөтенесенә дә күнегәбез. Яхшысына да, начарына да. Менә бит ерак барасы түгел. Без дә бит синең белән яхшы чакларыбызны онытканбыз. Начарына да күнегәбез. Шуннан да нинди кешеләрсең без? Буталдың син. Мавыгып киттең. Минем башында бута бетердең. Мин бутамадым, Кузьма, мин аңларга телим. Үлем турында аңлап булмый икән, мин тормыш турында аңлыйсым килә, бераз гына булса да. Менә тормыш турында сөйләсәң дә ярый. Шуның турында сөйлим инде, Кузьма. Менә без синең белән бергә яшибез. Соң бит без бер-беребезгә ярдәм итешергә тиеш ләбаса, булышырга тиеш. Юк шул. Юк. Язмыш ничек кушса, шулай яши бирәбез. Юк. Мин үзем турында әйтмим. Ахайр, нигә әйтмәскә, үзем турында да әйтәм. Менә нигә алар, авылдашлар, минем бәләгә юлыгуымны күрә торып шуңа юл куялар. Я әйт, ни өчен? Нәрсә эшләдем мин шул хәтле? Нинди начарлыгым тиде минем аларга? Менә бит ничек килеп чыга. Алар өчен мин булсам ни дә, булмасам ни? Барыбер. Бер нинди айырма юк. Син, Мария, алай димә. Дөрес түгел бу. Нигә бер дә юкка кешеләр өстенә яла ягарга? Юк, мин аларга яла якмыйм. Мин аларны гаепләмим. Бәлки мин үзем дә шундыйдыр. Бәлки без дә синең белән шундыйлардыр, Кузьма? Соң без дә бит үзебезгә килеп калганчы, үзебезчә кеше бирдек, язмышыбыз уртак булганда бергә яшәдек. Язмыш безне айырса, бәхил бул. Мин китеп барсам, син мине кызганып бераз елап алырсың да. Шуның белән вәссәлам, кем әйтмешли, соңга таба тормыш үз дигәнең итәр, бар да онытылыр. Сугыштан соң күчеп килгән Маруся белән дә шулай булды иш. Нигә син һаман шуны искә төшерәсең? Хәзер башка заман. Язмышым шулай булганга искә төшерәм, Кузьма. Ничек искә төшермим ди? Син кара, аның белән бит безнең күп нәрсәләр туры килә. Шул ук кибет, шул ук бала чагалар, тик Марусяның ире юк иде, сугышта үлеп калган. Бәлки син Маруся кибетне талап яткандыр дип уйлыйсың?
Сыңталарлық нәрсәсе бар иде ул вакытта кибетне. Берәү дә аны талаган дими. Марусина бит без йылып кала идек, Кузьма. Аның инде башына былай да җитәрлек җафа төшкән иде. Юк. Берәү дә кыймылтатмады, Кузьма. Ярамый иде. Заманы башка иде. Тапты берсез заман. Кемсең ул заманның шулай итүче? Урмандагы бүреләр түгелдер ич. Заман. Язмышым шул минем, Кузьма. Язмышым шул. Теге вакытта да минем белән нәкъ шулай булып тиелгән иде, нәкъ шулай булды да, нәкъ Марусиның язмышы кабатлады. Нәрсәсе белән үзгәргән икән ул хәзерге заман? Күрербез, күп калмады. Хәзерге заманның нинди икәнен күрербез, Кузьма. Әле безнең авылда барып йыгылырлык кешеләребез дә бар, син дә исән-сау. Күрербез, күп калмады. Күрербез, Кузьма. Алай уйларга синең хакың юк. Ул турыда сөйләшү кирәкмәс нәрсә. Без бит Марусиның бөтенләй барлыгын юклыгын да оныттык. Бөтенләй оныттык. Ара-тирә берәрсе искә алып куйганы шунда. Сүз җае чыкканда, бергә балача үстергән, кайгы хәсрәт кичергән кеше итеп түгел. Узган кышның тапталы беткән иске кары шикелле итеп. Ул яз килдеме? Эриде агып китә аның юлы шул. Нәрсә сөйлисеңдер, шайтан белсен. Мин аңларга телим, Кузьма. Нигә шулай аңларга телим? Нәрсәне аңларга, нәрсәне аңлап торырга? Үзең дә беләсең нәрсәне аңларга кирәк икәнен. Син үзең дә аңларга телисең. Белмәмешкә салышма. Янәсе сиңа бар да ачык имеш. Кыланма, Кузьма, мин бит сукыр түгел. Күрәм. Синең аңларга теләгәнеңне күрәм. Карт керә, гадәте буенча идәнгә чүгәләп, трубкасын кабыза. Каравылыңны тәмамладыңмы, бабай? Тәмамладым. Инде миңамы? Инде сиңа. Аңлашылды. Ничексең, бабай? Авыл урынында торамы? Урынында булмыйча, аңа пычагым булсынмы? Бәйрәм җиткәнче йоклый инде ул. Ана инде бәйрәм җиткәч, уяначак. Гырләячәк ул. Син соң миңа ниндирәк йомыш белән килдең инде, бабай? Нәрсә дисең? Нинди йомыш белән килдең дим? Мин йомыш белән килим. Йомыш белән син үзең йөрисең инде. Миңа нәрсә? Менә мин монда кичә генә улымнан 15 тәңкә сорап алган идем. Миңа нәрсәгә ул? Кирәкми, бабай. Ничек инде ул кирәкми? Син нәрсә? Шулай кирәкми. Ул ни дигән сүз кирәкми? Кара син аны, кирәкми имеш. Син Кузьма. Мен бит аны синең өчен дип сорамадым. Булгач бирерсең, булмаса тагын кирәге дә юк. Кирәкми имеш. Каян эләктердең син бу нәрсәне? Сугыштан Австриядән алып кайттым. Әйбәт, сават, әйбәт, хәтәр. Ничә меңнәп сыя инде моңа? Белмим, салып карамадым. Сен нигә болай иртә? Тәнәфес вакыты Евгений Николаевич җибәрде. Ул хәзер районга барам диде, кассадан акча алырга. Ничек сөйләшкән булсагыз, шулай эшләячәкмен диде. Яхшы. Димәк, серне аңа да ачкан. Мин киттем мәктәпкә, хәзер бездә тарих дәресе булырга тиеш. Евгений Николаевичны кассага барам диде. Ачкан, бабай, ачкан. Кара, бабай. Нәрсә? Тик син кабат миңа акча алып киләсе булма. Кирәкми. Нишләп алай? Шулай кирәкми. Юкса син минем өчен авыл буйлап акча теләнергә дә күп сорамассың. Ничек тә булса мин үзем табармын. Соң ярар, алай булгач. Шулай килештекме? Килештек.
Сәнімсіз, Мария пайдамы? Сәнімі Галя? Үйде? Neymiş Галя? Yumuşum yok, бұлайғына келдім. Нәрсе, ярамайдым әлі? Неге ярамасын? Нейде ұтыр, қунақ болырсың? Мария апа, әкебет учетқа ябылды деген қағаз тұра. Кеше де тұрды бүгінде, біреуде қалмаған. Тиіп кіна қорасынlar. Сенің ғайбың жоқ екенді барысы да біләлер, шулай бұлғаш тұра берсін. Hazır indanın bir nindi mağnası da yok Галя. Нешейінде болмасын. Бар, сізге болмаса міне мен абар башқалар ішінде. Учетқа екен, учетқа. Башқа нәрсе үшін түгел. Мария апа, мен сізнің бүтін ауылға дерлік дәфтерге yazып қына сатқаныңызны білем. Бәлкім кімдір төлемей қалғандыр. Сіз оңайсызланып тұрасыздар. Мен аны барып тезгіне. Біреу де қалмады Галя. Ең соңғысы болып Воронцовлар виц картынан 6 сумны беріп жібергенler. Мен бит біләйдім, ревизия боласын, мен бит аны күттім. Сема қызықай Степанида апаңнан ізлерге керек еді. Мен ізләдім енді. Yok mani? Yok. Senin apağın işçiler bazıға көмек қойышан бола. Şundan izlep қара. Тыңдама сенен Галя. Сенен миңа ақша керек ми Галя. Келуің әйбәт. Әлі мен білмеймін. Сізге қонақ түгел. Ақша керек. Ақша. Біздің іші тілше қойшылар көп. Бірер кісіге бардың әлі бүгін? Жоқ әлі. Нешлеп отырасың, нәрсе күтесің? Түш уақыты жеткен, сен әлі қолда қимылдатмаған. Әзір барам, абай, барам. Жиын, әйді, жиын. Сауытың бек затлы көрінуін, тек аңа қарап сақланып отырғанша ішіне тұттыру яғын қарарға керек. Нәрсе ауызыңы ерасың? Әйді. Әйді, анамны әтке қаған нәрсе, әйді. Min anlamim, mina sen meni o'tirsang da. Колхоз председателя кабинета. Председатель кәғәздер ақтарып отыра. Елена! Кім? Сен? Yok. Нәрсе, бош түгіл мәлі? Yok, boş түгіл. 2 сағат бойына іздемір қағазны yok, жер етті мұнайып. Сен бүгін мені іздедің ме? Қаниям сен іздейм? Мен ертегі дашқа шықмайым. Шықма. Бек керең бар еді, ішім кішісі. Тоқтары, тоқта, келемін да. Кел әлі. Яны шек. Байып бола ма? Әйтәсі да жоқ. Шіріп байыдым. Көп ме жедің? Әліға көп түгіл. Неге шірмейін де, көп ме? Бүгін Евгений Николаевич алып қайтса 250 болады. Шұлғына ма? Әліге шұлғына. Сыйық. Мына бүгін ертегі. Қалғанын қайналыра білесің? Бір жайың бар мәлі? Үйрейм мұна? Үйрі. Мемет сенің ішкереріңі білем. Василий болды. Нашар үйрейдей, сыры бермедей. Тауын нешік сұрайсың енді? Кішінің буғазына пышақтар әмәсің бе? Пышақтың төгілме қатырақ керек. Василий айта. Мен де Степанины қысамдей, ауыл мені тиіп мұтиядей. Yok туған, бұлай ерсәң жей алмассың, ақшаңны болмас, бай алмассың.
Бүтін ауыл біле бет. Нәрсе сұрап тұрыр айды. Шулай болғаш, бұлғанын кетіріп беренді. Нәрсе әлі кішілерінің өзлерінен келіп сұрау керек мекен? Шул, керек. Сұрай өріп сұрасаң, беруші тақат қалмеді. Сен сұра, қалтырап шықмасын, таушың айтам. Намыс қашанын шанты өзінде жеп тұрма. Олай іште беру керек шул. Башыңа түшсе, башмақшы болсын дегенлер. Тұрмыш үйреті ол, сен де үйрен. Яля олайса мына мен сенден қотырақ сұрап қарайым. Мен сеңа оқшаға деп келдім. Ол меше мұндан бір қойда кетмеймін. Шулай көптен керек еді. Мен беремін, менен қалмас. Мына бүгін зарплатын берділерсе, берем. Яры енді, анысына да рахмат. Жеңілірек болып кетті. Әр уақыт міне шылай ішле. Қарады. Неге мен абылай тікәлдің? Әлі кері ойладың? Тоқтары. Полина! Әйе. Бұл қалдыр қайтмады ма? Жоқ, ол кешкәлігінен қайтып жетешек. Шалтыратмады да ма? Жоқ, шалтыратмады. Демек, бар да тәртіпті. Әйе. Мен сізге керекмін, Николай Петрович. Полина, міне әрсе. Бар айт. Специалистлары шақырсындар. Қазір ме? Қазір өк. Жетті еш бар деген, жоқсалар 2 сағатта созарлар. Барысында жиырға ма? Барысында. Сен отыр. Отыр. Ашықма, отыр. Қазір біз мұнда бір отырыш қыздырып аламыз. Сен мені өзіңнің отырыстарыңнан азат екен. Жоқ. Азат етпейм, отыр. Тоқтары. Сен нәрсе ойлап шығардың? Ашықма, бірақ көргісің. Сіз театр микрофон алдында деген циклдан Ғалиаскар Камал исеміндегі Татар Дәулет Академия театр артистлары башқаруында Валентин Распутин пьесасы бойынша қойылған «Ауылдашлар ақша керек» деген спектаклінің екінші рөлін тыңладыңыз. Рольлерні башқардылар. Мария, Нәжибә Ихсаны, Кузьма, Расим Салах, Витька, Аграфина Васильева, Ревизор Илдус Ахмаджан, Евгений Николаевич, Ирек Бахман, Гордей Қарт, Әнуар Ғыбайдуллин, Василий, Наиль Дунай, Степанида, Мәрзия Минглебаева, Галька, Рамзия Закиржан, председатель Әсәр Шакир, агроном Шамиль Галиуллин, зоотехник Рашид Шамкай, зоотехникның хатыны Асия Гали, ветеринар Халим Жәләй, механик Мансур Ибрахим, Полина Мәсуда Хайрулла. 1980 елларда магнитофон тасмасына язып алынған бұл спектакльнің ақырғы өлішін сіз тизден Россия радиосының хабарлар шығарылышынан соң 16 сағат 10 минутта тыңлай аласыз. Қазан сөйлей 15 сағат 10 минут. Театр микрофон алдында деген циклдан тапшыруыбызны башлайбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген біз сезнең игътибарга Ғалиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрының Валентин Распутин пьесасы буенча куелган «Авылдашлар акча кирәк» дигән спектакль радио вариантын тыңларга тәкъдим итәбез. Пьесаны татарчага Фатих Кулбарисов һәм Наиль Дунай тәрҗемә иткән. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗи Әхмәт. Спектакльне радио өчен хәзерләгәннәр режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет. Рольләрне башкаралар: Мария, Нәҗибә Ихсаны, Кузьма, Расим Салах, Витька, Аграфина Васильева, Ревизор Илдус Ахмаджан, Евгений Николаевич, Ирек Бахман, Гордей Қарт, Әнуар Ғыбайдуллин, Василий, Наиль Дунай, Степанида, Мәрзия Минглебаева, Галька, Рамзия Закиржан, председатель
Әсәр Шакир. Агроном Шамил Галиуллин. Зоотехник Рәшид Шамкай. Зоотехникның хатыны Асия Гали. Ветеринар Халим Жәләй. Механик Мансур Ибрахим. Полина Масуда Хайрулла. Вакыйга 60-нчы еллар башында бара. Гади авыл өендәге алгы бүлмә. Кухняның бер өлеше күренә. Җиһазлар гадәттәгечә. Иске белән яңа әйберләр аралаш. Таушалган диван, тәрәзә кашындагы тумбочкада радио алгыч. Ишек янында тәбәнәк скамья. Анда башын аска иеп ревизор утыра. Төсе киткән Мария тәрәзә янындагы өстәл артында утыра. Күзләре бер ноктага төбәлгән. Кузьма кайтып керә. Шайтан алгыры. Коя улактасын бу башмаклар. Витка! Нәрсә әти? Койда минем башмаклар. Белмим. Белмәсәңез дә та. Менә. Тикшереп бетердегезме? Бетердек. Ничек соң? Нәрсә? Җитмиме әллә? Күпме? 1000 сум. Яңа акча беләнме? Иске акчаны онытыгыз инде, акча былтыр ук 61-нчы елда ук алышынды. Тары, нәрсәсе? Ялгыш санамадыңмы? Каян килсен шул чаклы? 2 тапкыр тикшердек. Менә бу бәла дисәң дә бәла. Берни аңламыйм. 1000 сум. Искечә 10,000 дигән сүз. Бу бит безнең төшкә дә керми торган акча. Әйе, шактый зур сума. Юк, минем гомеремдә дә андый акчаны күргән булмады. Без менә шушы йортны салу өчен колхоздан 20,000 сумлык суд алган идек. Аны да әлегә кадәр түләп тора алганыбыз юк. 1000 сум. Минем өчен ул миллион сум белән бернинди аермасы юк. Ләкин кайдан килгән шул чаклы, кайдан? Кирәк бит. Мин аңлыйм, адәм баласын ялгышуы мөмкин. Әйтик 30-40 сум булсын ди, ахыр чиктә инде 100 сумга җиңасын ди. Ләкин бу чаклы. Юк, әгәр дә син шикләнәсең икән. Аңла, без кибеттән бушка бер түгәй бер алмадык. Юк, мин алдаша белмим. Үзең күреп торасың, әллә ни байлыгыбыз юк, тик кеше хакыбызга кирәкми. Шулай булгач, ойдан килгән соң ул 1000 сум күктән төшмәгәндер бит. Тикшердек дисең инде. Тикшердек. Кабат тикшергәндә дә шулай чыктымы? Әйе. Кайсын каһәрләргә дә белмим инде. Алланың үземе әллә шайтаннымы? Кайдан килгән шул чаклы? Минемчә, аның сату эшендә тәҗрибәсе җитми бугай. Белеме дә бигаз. Каян килеп җитсен ди. Аннан-моннан сукалайны шунда. Андый белем белән казна акчасын түгел, үзеңнең барлыкка тиннәреңне генә санарга ярый. Әйттем мин аңа, күпме тукыдан кулыңнан килмәс эшкә тыгылма дидем. Юк, тыңламады. Арашма, ялгарлама. Бер ни әйткәнем булмады. Миңа бер кем бер ни әйтмәде. Килешәмсегез, тәктә киттегез.
Товарны ул үзе барып алайдымы? Юк дисәм дә, койчак үзе барайды. Күбезенчә районга барган берәр кеше аша кайтартайды. Алай ярамый бит. Ананда сельпода фактура буенча утыртулар ихтимал андый кызгыннар очраштыра бит әле. Әнә бит ул, ничек? Әйең мәйми 2 ел ревизия булмаган. Сырады, Мари, берничә тапкыр сорады. Барабыз дип сүз бирәләр, ә килмиләр. Халык иртә таңнан кибеткә килә, теләсәң теләмәсәң дә иртүктер сату ит. Һәрбер соң кибеткә. Монысын бир, тагысын саттың менә. Нишләргә инде хәзер, ә? Ничек? Хөкемгә тартырлармы инде? Семьясыннан, балаларыннан айырып утыртып куярлармы? Нәрсә инде бу? Җир йөзендә дөрестлек бардыр бит. Аның гаепсез икәнен исбаттарлык көч бардыр бит. Әллә юкмы? Нишләргә инде хәзер безгә 4 бала белән? Менә нәрсә? Мин бүген китәм. Тагын 2 җирдә ревизия ясыйсым бар. Ул 1 көнгә сузылачак. 3 көннән соң, әгәр дә сез шул 3 көн эчендә әлеге акчаны түләсәгез, сез мине аңлыйсызмы? Мин хәлегезне аңлыйм, бала-чагаларыгыз ишле. Ярый, аны хөкем итеп утырттылар ди, аннан ни файда? Тик аң булыгыз. Бу турыда һич кем белергә тиеш түгел. Минем булай эшләргә хакым юк. Шулай да мин тәвәккәллим. Ышанам, тәҗрибәсезлеге аз белемле булу аркасында килеп чыккан хәл. Мин сезгә ышанам. Кыскасы, акча табыгыз, һәм без бу эшне йомып калырга тырышырбыз. 1000 сумны табарга? Әйе. 1000 сум табарга. Аңлашыла. Аны утыртырга ярамый. Мин аның белән 15 ел яшәдем. Балабыз бар. Әлбәттә җинарбыз. Ничек кенә булса да, авылдашлар булышыр. Тик зинһар саграк булыгыз. Анысын мин аңлыйм. Әлбәттә сак булырга кирәк. Кешеләргә әле ревизия бетмәде, ревизор кайбер нәрсәләрне чагыштырыр өчен вакытлыча китте дип әйтергә мөмкин. Ә үзегез әкренләп хәрәкәт итегез. Кибетне мин пишәтләдем. Каһәрләнгән кибет икән барыбыз да белә идек бит. Ни пичагыма тыгылырга иде. Аннан монда башларга тәгәрәп төшмәде. Миңа каршы килергә, бик карты каршы килергә кирәк булганда бит. Бу эшнең ахыры хәйре булмаса, сизенергә мөмкин иде. Ә без нидер өмет иткән булдык. Шулай инде. Гел өмет белән яшибез. Өмет итәргә әйбер дә юк иде лабаса. Әйтәм бит, каһәрләнгән кибет. Әнә читтән килгән Маруся 1 елда эшли алмады. Балаларын диптомга озаттылар. Аңардан соң инде Федор эшләп карады. Ул да чак кына янмады. Аннан соң инде Розаны хәтерлим. Ул сезгә килгән чыраймакта эшләде. Яшь, шибәр иде. Шул үзе. Аның бәхетсезлегенә инде егет җилән сәбәпче булды. Күзен ачырмадылар. Һәр көнне мәҗлес, күңел ачу. Ярый, аныкы инде типтер аркасына килеп чыкты. Димәк, хәзер Мария. Димәк, хәзер безгә чират җитте. Ничек килеп чыкты соң әле бу? Берне аңламыйм. Мин кайда булдым соң? Ярый. Хәзер үкенүдән файда юк. Инде бу бәләдән кытылу ягын карарга кирәк. Шулай, анысын мин аңлыйм. Тик шунысы бар. Авылны кибетсез калдырып буламыни? Әнә шул карап итте дә. Авыл советы председателе райпотребсә үзе шалтыраткалап карады. Анда сатучыны үз арабыздан табарыз диделәр. Анысы дөрес, читтән каян табасың инде? Әлбәттә дөрес. Мин дә дөрес түгел димим бит. Мин аңлатам моны. Председатель үз арабыздан эзләп шакты. Кемгә генә әйтеп карамасын? Юк та юк, вассалам. Бу хәл Надька Воронцова аркасында килеп чыкты. Башта Надька риза булды. Тик бәби тапканнан ди. Яңадан кеше эзли башладылар. Ә безнең соң булыбыз ширләшкә булып туды. Ярый инде балабызга күбрәк мана тәрбиясе тияр дип риза булдык. Ә соңыннан Надька тота да кире уйлый, аңына килә. Шулай итеп, Мария эшләп кала. Ярый, борчылмагыз. Минемчә барда җайланыр. Сөйләшкәнчә хәл итәрбез. Ә хәзер әнә хатыныгызны тынычландырыгыз. 3 көннән соң мин кабат килермен. Ә хәзер китәргә кирәк. Хушыгыз. Исемең ничек соң синең мәрхәмәтле кеше? Хәер.
Яңадан килгәч сорармын. 1000 сумны табарга. 1000 сумны табарга. Әти. Син нәрсә? Әти, безнең эшләр җайланыр микән, әти? Син әнә нәрсә турында? Ничек җайланмасын ди? Борчылма улым, юлын табарбыз. Бүтән җирнең астын өскә китерербез. Әмма әнкәйебезне җәберләргә бирмәбез. Біз 5 ират булдырырбыз. Шулай диген алайса, бүтән җирнең астын өскә китерәбез. Әнине җәберләргә бирмибез алайса. Шулай. Birinci gün. Оқытушы Евгений Николаевич үйінде бір бөлме. Евгений Николаевич китап һәм дәфтәрләр белән тулы өстәл артында эшләп утыра. Евгений Николаевич эштән туктавын белдереп, кечкенә кыңгырау алып шылтырата. Хәзер. Кузьма! Айда, кер, Кузьма, тартынма. Исәнсез, Евгений Николаевич. Утыра. Мен менә күргәнеңчә, ял көне булса да, эш белән мәшгульмен. Мин узакка түгел, Евгений Николаевич. Ни дигән сүз ул? Узакка түгел. Күпме кирәк булса, шул кадәр утырырсың. Син булай да елга бер генә килеп чыгасың. Оннан да сирәгрәктер әле. Мин монда әллә моның миңа нинди дә булса ачуы бар микән дип уйлый башладым. Минем синдә нинди ачуым булсын ди, Евгений Николаевич. Белмим шул. Бар кешеләр үпкә ачуын сөйләп бирми бит. Айда, утыр әле син. Утыр. Рахмат. Утыр, айда. Менә шулай. Я, Кузьма, ни хәлләрсең? Булай, ярыйсы кебек? Яңа йорт салып кирдегез. Һаман ярыйсы гынамы? Без яңа йортта елга якын торабыз инде. Аның белән мактанып торасы юк. Мин белмим бит. Син кирмисең, берни сөйләмисең. Тик томалган эшләп йөр инде. Син эш кешесе, хаҗаты булмаганда нигә сине борчырга? Менә хәзер йомыш төшкәч килдем. Йомыш белән йөрү җиңел. Йомыш белән йөрү авыр, Евгений Николаевич, Ходай күрсәтмәсен. Нәрсә, зур йомышмыни? Йомышым шул. Мин синнән акча сорарга дип килдем. Акча дисеңме? Әйе. Акча дисең алайса. Акча, бу бик җитди мәсьәлә. Шулай да син юк бар өчен акча сорап йөрмәссең. Синең миннән бурычка акча сорауыңны хәтерләмим. Кая карыйк әле? Андый хәлнең булганы юк иде бит, Юк иде. Тормыш юллары бормалы шул. Бормалы. Чыннан да бормалы икән шул. Я, Кузьма, күпме кирәк инде сиңа? Миңа күп кирәк, Евгений Николаевич. Бирә аларым хәтле. Юк, шулай да күпме? 10 суммы, 20-ме, 30-ме, кирәк кадәрсен әйт. Миңа күп кирәк. Аңлашылсын өчен нигә кирәклеген дә әйтим инде алайса. Мариянең кибеттә шактый күп акчасы җитешми. Бәлки ишеткәнсеңдер. Юк, берни ишеткәнем юк. Кичә генә ревизия булды. Бүген нәтиҗәсен әйттеләр. Нинди күңелсез хәл? Күңелсез хәл дим. Ничек алай килеп чыккансың ул? Менә шулай килеп чыккан инде.
Хөкем итүләре бар. Хөкем иттермәсе өчен акча җыйнымда инде. Барыбер хөкем итүләре мөмкин. Растрат өчен баштан сыйпамыйлар. Юк, хөкем итмәсләр. Без кибеттән бер тиен дә алмадык. Син аны нигә миңа әйтәсең? Син менә аларга әйт. Мине ышандыруның кирәге юк. Мин сезнең намуслы кешеләр икәнлегегезне беләм. Мин сак булырга кирәк дип кенә әйтәм. Юкса акча кертеп белгенлеккә дә төшәрсез. Хөкем итеп тә куюлары бар бу. Закон эше. Закон белән үзең беләсең, шаяр. Юк. Хәзер юк өчен хөкем итмиләр. Элек ул бер башак эчендә утырдылар иде. Ә хәзер җентекләп тикшерәләр. Без ул акча белән файдаланмадык, безгә аның кирәге юк. Белеме җитмәү аркасында аның өстенә чыкты. Башкача түгел. Тагын шул бер балык башы. Син аны аларга исбат ит, миңа түгел. Мин синнән аз гына вакытка сорап тормакчы идем, Евгений Николаевич. Отчет сайлау җыелышыннан соң председатель миңа суды бирергә вәгъдә итте. Хәзер ул бирмиме? Хәзер бирә алмай. Йорт салганда алганымда түләп тергәнебез юк әле. Булай да рәхмәт инде аңа, кире капмый. Бу тәмрә булса, тыңлап та тормас иде. Миңа хәтле кемнән дә булса сорадыңмы? Юк, башлап сиңа килдем. Үзеңдә бер дә юкмы нисең, Кузьма? Каян килсен ди? Үземдә булса теләнергә чыкмас идем инде. Бик күңеллеш түгел. Бирәм, Кузьма. Бирәм. Бирергә кирәк. Бирмәсәм, акчасын кызганды, бирмәде дип сөйләп йөрерсең. Кайберәүләр моңар куаныр гына. Нишләп мин синең искән хаксыз сөйлим ди, Евгений Николаевич? Юк икән, юк нишлисең инде? Бар. Синең бәхеткә каршы бераз бар. Бар. Тик, Кузьма, минем акча район саклык кассасында. Вак-төякләп алмас өчен мин ерактарак тотам. Кузьма, менә вакыт ягына. Вакыт бик тыгыз, Кузьма. Шулай да барам. Барып кайтырга туры килә. Минем анда 100 сум. Менә шуны алырмын да. Без бер-беребезгә ярдәм итәргә тиеш. Дөресме, әллә түгелме? Дөрес шикелле. Ничек шикелле, дөрес диген? Дөрес. Без адәм балалары бер-беребезгә таянырга тиеш. Авылда минем турыда җен юк барны сөйлиләр. Шулай да мин берәүнең дә йомышын кире какканым юк. Миңа ешкына я 5, я 10 сум сорап киләләр. Кайчагында соңгы акчамны биреп чыгарам. Шәр өчен икәнен дә беләм, шулай да бирәм. Миңа сынаторга ярамый. Дөрес, бурычны түләгәннәрен яратам. Рәхмәт шыңына җигеләсе килмәй. Мин түләрмен, Евгений Николаевич. Мин синең турыда түгел, Кузьма. Синең түләсең беләм мин. Гомумән әйтәм. Синең намысың бар, әмма кайберәүләрдә ул юк. Җиңелчә генә яшәгәләр. Үзең дә беләсең, сиңа сөйләп торасы юк. Халык бик чуар, Кузьма. Аңлылык җитешмәй. Нишләп без шуны аңламыйбыз икән? Әгәр дә без үзебез аңлы булсак, безгә карата да бит аңлылык күрсәтәчәкләр. Монда турыдан-туры бәйләнеш бар. Менә безнең мисаллыгын алыйк. Хәзер мин сиңа ярдәм итәм икән. Кайчан да булса, син миңа ярдәм кулы сузарсың. Дөрес сөйлимме мин? Дөрес, Кузьма. Дөрес. Минем белән килешүең әйбәт. Юкса бездә ничектер аңлы рәвештә аңсызлык килеп чыга. Аңлылыктан башка бер ни барып чыкмасы белә торып, аны менә читләтеп үтәргә тырышалар. Белә торып, үзләренә зарар итәләр. Бу хәл нәрсәгә китерә дисең? Әнә безнең мәктәптә бер хатын-кыз укытучы бар. Кем икәнен әйтеп тормыйм. Шул язмыш дигән сүзне баш харф белән яза. Куып чыгарасы иде үзен, ярамай. Пенсия хәтле 2 ел гына калган. Менә балаларны нәрсәгә өйрәтә алсын ди инде ул.
Әллә югыйсә дингә ышанасыңмы дип сорыйм мин моңардан. Юк, ышанмыйм ди бу. Ни өчен? Нинди грамматика буенча баш хәрефтән язасың ди. Онытам ди. Соң мен әйтәм, ул сүзне революцияга хәтле дә халык чип-чинодан булган чакта да кичкенә хәрефтән язганнар дим мин моңа. Кешеләр, сезгә тагын нинди язмыш кирәк? Ялыр идегез. Нәрсә Кузьма? Ни булды? Шундый оста итеп эшләргә кирәк бит. Тышкан кыйрыгына тагып җибәрергә була. Ул миңа өйдә тәртип булсын өчен кирәк. Эшкә утырганда да шалтыратам. Иртән торгачта бер зыңгылдатам. Өйдәге үзгәрешләр сизелеп торсын өчен кирәк ул. Минем Вера Васильевна күнектенде. Ашаргамы яки йокларгамы вакыт җитсә, ул миңа менә шулай дип сигнал бирә. Мин шундук эшли дә икән аңлап алам. Хуш, Евгений Николаевич. Хуш. Ярый, шулай Кузьма. Кергәләп бир Кузьма, ярыймы? Яңадан Кузьма үйі. Үстел артында Мария альбом қарап отыра. Үстел янындағы эскамья янына идәнгә Гордей карт чүгәләгән. Кузьма үзенә урын табылмаган төсле йөренә. Кузьма, я әйт инде. Кемнәргә булгансың? Кемнәргә кердең, Я әйт инде. Кешеләр булды. Евгений Николаевич та булдым дисеңме әле син? Булдым, бабай, булдым. Күпме вәгъдә иттесең? 100 сум. 100 сум. Күбрәк бирсә дә була иде. Аның акчасы бар. Үз хуҗалыклар белән яшиләр. Мәктәптән хатыны белән икәүләп кайралар. Кая китсен ди, ул тиклем акча. Кызганган ул, кызганган. Әллә үзем сорап карыйммы? Кирәкми, Гордей бабай, үзем табармын. Минем башка төшкән бәла, сиңа нәрсә? Соңга калмас борын. Сыерны сат, хуҗа кеше. Сыер сату уйыныш түгел ул. Балалары ничек сөтсез калдырмак кирәк? Берәр җае чыгарар бәлки. Балаларны сөтсез калдырып булмый. Анасыз калдырып була алайса. Туктале син, Мария. Нәрсә сөйлисең? Мин бөтенесен сатарга риза. Тик кем генә сатып алыр икән безнең малны? Әйт, сыерны кемгә сатасың? Һәркемнең үз сыеры бар. Колхозга тапшырсаң, суд өчен тотып калырлар да, акчасыз да, сыерсыз да калырсың. Ичмасам инде дә акча юк бит. Куйчы бабай. Каян килсен ди ул сиңа акча? Нәрсә сөйләп торырга? Юк шул менә, юк. Әгәр булса юкны бушка уздырып тормас идек. Миннән генә алыр идең. Бик җайлы булыр иде. Мин инде ничек тә булса үзем. Сине бушка утаның нигә кирәге бар? Кайтып ял итәр идең булмаса. Син мине кума, яме? Нәрсә эшләргә кирәген мин үзем беләм. Син бит сабый бала кебек, берни аңламыйсың. Мин нәрсә? Үзем өчен тырышам әллә? Мин гомерем буе акчасыз яшәдем. Калганында яшәрмен шәт. Мин ул акча дигән нәрсәгә биек тау башына менеп, беләсеңме нәрсә эшли алам? Мин аның өстенә... Ярый, бабай, ярый. Син миңа ярарлама. Мин дөресен сөйлим. Син бит дөньяга бүген генә тумаган, үзең уйлап кара. Илгәр авылда бер-береңә булышкан өчен акча сораганды ишеткәнең бар идеме? Ят салу, мич чыгару, пишән чабу, барысы да өмә белән эшләнә иде. Хуҗаның зәмзәм суы булса куя, булмаса кирәге дә юк. Икенче тапкыр син миңа булышасың. Хәзер
Бақшаңны сүргән өчен 10 тәңкә. Трактор белән пишән китерсәң, тагы 10 тәңкә. Бүштәк кенә нәрсә өчен 1 сум. Акча өчен эшлиләр. Акча өчен яшиләр. Гел күбрәк кайру ягын карыйлар. Я, менә булай яшәү. Ят түгелме? Киләчәктә нәрсә булыр инде булай булса? Кешеләр бер-берсенә бушка сәлам да бирмәсләр. Ә хатыннар бала тапкан өчен ирләреннән акча түләтә башларлар. Җитәр бабай, ярый, җитеп торыр. Юкса сүзеңнең ұшы кырые күренми. Мин әйтәсен әйтеп бетердем. Бабаңны тиле дип уйлыйсың әллә син? Барын да аңлыйм бит мин. Кемнең кем икәнен дә беләм. Дөньяга синнән элегрәк туган. Әнә Евгений Николаевичны гына алыйк. Уй, хәйләкәр. Аның хәйләсеннән ул түгел, син уңайсызланып торасың. 1 тәңкә өчен ул синең җирегеңне кырта, шуннан соң гына бирә. Шайтан асың сен. Бәйләндең бит шул Евгений Николаевичка. Соң бит. Соң агрономга кагыл дияр идем. Ул яңарак кына даваланып кайтты, расходлангандыр, мөгаен. Кирсәң, куып чыгармас анысы. Табарбыз, бабай, табарбыз. Кешеләрдә акча бар. Шулук Степаниданың әллә акчасы юк дип уйлыйсыңмы? Баксаң 1000 генә түгелдер әле сандыгында. Чынлапта Степаниданың акчасы булырга тиеш. Кешеләрдә акча бар, бабай, бар. Бүтән авылдан шул акчаны җыеп алмам дип уйлыйсыңмы? Бәләдән коткармаслар дисеңме? Үркетмә, бабай, коткарырлар. Соң мин сиңа берни дә әйтмим бит, Кузьма, берни дә. Шулай гына була күрсәң. Әйе. Кузьма! Мин хәзер улыма барып килим әле. Улыма барып килим әле, Кузьма. Кузьма, ни дә булса, әйт инде, Кузьма. Ни дип әйтим соң? Җибәрмә мине, Кузьма. Җибәрмә. Ничек кенә булса да чарасын күр. Чарасын күр, Кузьма. Мин сездән башка харап булачакмын. Син мине яхшы беләсең, Кузьма. Минем үз-үземә кул салуым бар. Мин теләмим сездән теләмим, Кузьма. Җибәрмә мине, Кузьма. Нәрсә син? Чарасын күр. Кем сине җибәрсен ди? Менә мин сине ничек җибәрим ди? Чарасын күр, Кузьма. Башына шундый уй килергә кирәк бит. Синнән башка ничек яшәмәк кирәк? Син анда бер үзең, без монда 5 газап чигәчәкбез. Без синнән башка яши алмыйбыз. Уйлавы да куркыныч. Юк, Мария, юк. Нәрсә өчен миңа бу җәбер? Нәрсә эшләдем мин шул чакла? Безнең ни гаебебез бар кем алдында? Ни өчен төште безнең искә бу бәла? Ни өчен? Анысын мин белмим. Син ул турыда уйлама. Соң мин 1000 генә түгел кирәк булса, 5000 генә табармын. 1000 генә табам мин танысы. Хәзер нәрсә? Хәзер Аллаһка шөкер, куркыныч түгел. Ярый әле. Әйбәт кеше туры килде. Ревизорны әйтәм. 3 көн эчендә ничек тә булса табам инде мин аны. Барысы да узар, Мария. Барысы да җайданнар, менә күрерсең. Куркам мин, Кузьма. Барыбер куркам. Миңа шундый куркыныч төшләр керә. Муйныма элмәк салырдай булам, Кузьма. Син курыкма. Әйттем мин сиңа. Элмәк турында бүтән сөйләсе булма. Күрдә тор, мин әйткәнчә булыр. Урманда яшәмәбез лабаса. Кешеләр арасында булышырлар. Син чынлап торып, безнең бу бәладән котылуыбызга ышанасыңмы? Менә сиңа кирәк булса, нишләп ышанмыйм ди? Кешеләр моннан да зуррак бәлагә юлыгалар. Шулай да котылу юлын табалар. Безнең бу нәрсә? Безнең бу бәладән бер селтәнүдә котылып була. Бер селтәнүдә имеш. Я,
Bela kildi de, anamsa. Bula turan hal. Kimning başına kelmiyor ol. Özün azaplama. Senin gaybın yok. Hem birov da gayb deb sanamay bilalar seni. Bizden ikimizin de tutup yararga kerak. Hiç olmagan yerga tığmaslık etip. Teg anı soğundan. Sizden beni boyu yoklamış çıktım. Sen de yoklamadın Kuzma. Orana, көз яшы түгәсе булма. Йөне сине шан. Ул чагында акча да тизрәк табылыр. Мен işte белән бүген урамга чыкканым. Надька Воронцова мине күрүгә. Мәйет күргәндә җыларга тотынды. Минем кәефем тагын да начарланды. Надька, тапкансың тыңлар кеше. Шул Надька башыма илмәккә тыкты да инде. Ana o'zingda ilmak deysin. Anası sözün ayından buna. Sen satı ötkende ilmaktaydın. Hazır endi qutuldim deb hesapla. Agarda akşanı taba olmasan Kuzma, taba olmasan. Ne işin endi tapmayım deyim. Xатын kızның şol bulagında anam. Sen ona bir ne aytasan ol үзенчә soqalar. Taba olmasam urlarmın. Yeyse bıraksın talarmın. Tüyle. Sen нәрсә özüngni de oturtup koyuyorlar. Tüyle. Күпмегә утыртасыларым белү өчен күрәдәшегә чабармын, карта ачтырырмын. Ышанмыйм мин ул карталарга. Кузма, ышанмыйм. Син миңа ачуланма. Син дә дәшмисең, мин нәрсә уйларга да белмим. Мин бит агачтан яратылмаган Кузма. Менә ул килеп сөйләштергәләгәч, җиңелрәк булып китте. Ничек кенә булса да миңа бит йөрәгемне бушатырга кирәк Кузма. Эх, Мария. Бу агазыгы беткәч, күңелле итеп яшәрбез дә соң без синең белән. Балаларыбызны тәрбияләп үстерербез. Шәп бит безнең балалара. Кунакка йөрербез. Үзебез дә чакырырбыз. Элекке шикелле эшләрбез. Бәйрәмнәрдә күңел ачарбыз. Гади көннәребездә куанычлы булыр. Якты дөньяда бергә яшәү безгә шатланып туя алмабыз. Тормышыбыз гаҗәп яхшы булган икән бит безнең. Ә без шуның кадерен белмәгәнбез. Biz senin белән 15 ел бергә яшибез Кузма. Аңлыйсыңмы? 15 ел ышанасы да килми. Шуннан да ышанасы килми. Байтакка ким шикелле. Әле яңа гына кушынып, әле яңа гына яши башладык сыман. Шул 15 ел эчендә син кайда булдың да? Мин кайда булдым? Кайда качып яттык? Нәрсә эшләдек? Эшләдек инансы. Кем әйтә эшләмәдек дип? Әйе. Балалар тудырдык, анысы яхшы. Хезмәт иттек, эшләдек. Тик эш белән генә яшәмый бит адәм баласы Кузма. Әнә атлар да эшли, иртә сайын җигәләрдә чабалар. Без дә шулай. Бер көнне озатып, икенче көнне тудырыр өчен генә яшәмәдекмени? Нишләпсең, бер нинди эс калмаган. 15 ел гомеребез заяга узган иң кадерле көннәребез. Кем аны безгә кире кайтарыр? Юк, без синең белән нәрсәдәдер ялгыштык, ахры Кузма, ялгыштык. Белмим инде. Яхшы яшәдек шикелле. Әлбәттә яхшы яшәдек. Мин зарланмыйм. Яхыда, зарланаммысың? Зарлана аламмысың?
Аллаһ Тәгалә безгә 2 яки 3 тапкыр яшәргә гомер бирсә дә, мин бары тик сине генә сайлар идем, Кузьма. Аңлыйсыңмы? Сине генә сайлар идем. Миңа бүтән беркем дә кирәкми. Ана бит син нинди тик гомер бер генә мәртәбә бирелә, Кузьма. Аның да инде яртысы узып китте дип исәплә. Без аны сизми дә калдык. Менә шул сизми калуыбыз куркыныч та инде, Кузьма. Соң бар кешеләр дә шулай яшиләрдер инде. Шулай. Бүтән кеше дә шулай яши, кызганычка каршы. Без дә синең белән шулай иң матур көннәребезне тузандай җилгә очырдык. Һаман нидер көттек, нидер түгел. Киләсе көнне көттек. Бүгенге көнне тоткарласы урынга иртәгәсе көннең тизрәк килүен теләдек. Аңа бөтен өметебезне багладык. Ул бүгенге көннән хәерлерәк булыр дип уйладык. Каян килеп, нәрсәсе белән хәерле булсын инде ул? Кичтән киләсе көнне көтәсең. Төн үтү белән яңа көн туа да, яңадан ыгы-зыгы башлана. Менә шул бер көнне тоткарлау өчен, ул бар тик безнеке генә булсын өчен бер нәрсә дә эшләп булмыйдымы соң, Кузьма? Ничек тоткарлыйсың дигәндә? Кыйрагыннан тотып торып булмый бит. Эш арасында көннәр чыннан да тиз уза. Хәтердә калырлык нәрсәләр булды әле безнең тормышыбызда. Балалар туу шатлыгын хәтерләйм. Синең 2 мәртәбә шәһәргә китүең, сине сагынып көтүем хәтердә калган. Тагын көтү дигән сүз телгә килә. Нигә без һаман нәрсәдер көтәбез икән? Бик ашык булмаса да, кайбер бәйрәмнәр хәтердә калган. Аннан соң менә бу яңа йортка күчүебезне хәйрансың бөтен кеше дә хәтерлидер инде. Тагын бик күптән, Кузьма. Синең яшьлек җиләрлегең белән мине көннәвең хәтердә калган, Кузьма. Анысын мин хәтерләмим. Күңелле чаклар иде. Яраткансың димәк. Ул чакта бик күңелле булмагандыр алайса. Юк, барыбер күңелле иде. Шуңа күрә истә калган да ул. Кузьма. Ана, хәзер генә башыма шундый бер уй килде. Бәлки бу бәла безнең башка тиктемалга гына түгел, безне сынау нияте белән килгәндер. Безне куркытыр, аңга китерер өчен, гомерегез заяга уза дип кисәтер өчен. Бәлки үзара тату яшәргә, бер-беребездән башка яши алмавыбызны һәр чак истә тотарга, бер-беребездән күзебезне алмаска кушуыдыр. Юкса, янәшә булгач безгә бит шул җиткән. Күнектек, гадәтләндек, бер-беребезгә ияләштек. Гадәт буенча яши бирәбез. Ул гадәтне. Үлемгә дә гадәтләнәбез. Нинди куркыныч. Кузьма, мин үлсәм, син миннән башка да яшәргә күнегергә тиеш буласың, аңлыйсыңмы? Ничек шулай мөмкин? Уйлавы да куркыныч. Син мин үлсәм, күнегә алыр идеңме минсез яшәргә, Кузьма? Күнегер идең мөгаен, күнегер идең, ана бүтәннәр күнегәч. Шактый кеше кырылды югыйса, шулай угалар. Бер-берсен яратмый яшәрләр микәнни? Әллә алар күбрәк тормышның үзен генә яратканнармы? Тормышның сулышын дим. Аларга суларга гына булсын. Бер үзем улы түгелме? Барыбер, Кузьма. Син, Мария, әллә нигә сөйли башладың? Хәзер инде ул турыда сөйләмиләр. Әлегә
Anega söylemeler, ani işin korkalar. Çünkü gün yoktu, tün qorаңғы buла, mine ne işin? Anlatıp birdin. Sen bulsak, ne de bulsa oylap da barбыз. Kızık, nersegine oylap da varsın ikensin Kuzma. Nelige bilmeyim. Mesela, toy etip alırga buла. Nindi toy şaştın mellesin yoğisa. O'zimizning to'yini aytam. Biz sening bilan to'ysiz nesizgina aylanishdik. Balki shunga ko'ra turmushimizning rati boshi yo'qdir-da. Men olay demiymiş Kuzma. Turmushimiz yaxshi bizning. Bir nindi to'yning da keragi yo'q. Menga bir narsa da kerakmi Kuzma, anlaysыңmы? Bu bit menim kişsizlenivim güne Kuzma. Abla, azaplamay. Allah'la bizning to'yini terbiz, ha? Kuzma. Seni hatım kayım biraz qiynaştırıp alga kerakdir, ha? İste kalırıq bulsun için. Qiynaştır qalar Kuzma, tik sen meni yaratqana. Tik qiynar içinde sebep de bana kerak biteli. Tizgine tabada almazsın. Maria. Sen iyi atıp durur edim olmasa. Belki biraz şirin edip de alırsın. Barısı da joylanır, tыныç bul. Tınışlansan, yoklap da gidersin. Sana yoklarga kerak, Maria, yoklarga kerak. Yok. To'xta, gitmedir. Biraz sabret. Ko'nglim eldan ishlab ketdi. Yolg'izimni qoldirma Kuzma. Yolg'izimni qoldirma. Tezdan bolalar qaytib jetar. Yolg'izim qolirga qo'rqam Kuzma. Marisim, gitmeyin bilgiririm hali. Eshikni pikla. Kuzma, eshikni. To'xtala Maria, ne işin? Pikla. Men aqldan shoshambag'ay Kuzma. Esimga tushdi. Onda turmada erlardan boshqa xotin qizlar quturna boshlaydi deb siylar. Nindi yot. Hayır, men bitali o'zimizda. Yo'qsa meni jibarmasangmi Kuzma? Jibarmasang. Hayır. Shorasim ko'r Kuzma, shikina. Nega endi yo'qladan tutumni? Shorasim ko'r Kuzma, jibarma meni, men bitdilar. Turda boshimdan getirme. Sen öfte biteyim. Doktor, hazır uzasan bayt, to'xta, sen menga ashullanma. Tinchlan. Hazır bitti. Men hazır Kuzma. Hazır uzavul. Alla narsa bo'ldi menga Kuzma. Kim bu? Açma Kuzma. Narsa Maria. Açma. Nega qo'rqding? Nechkin ochmaydim deydi. Kuzma, sen nerede? Nechkin ochmaydim. Kim bo'lar u? Siz teatr mikrofon aldında degan циклдан Галиаскар Камал ismidagi Tatar Davlat Akademiya teatr artistlari boshqaruvida Valentin Rasputin piyesasi bo'yicha qo'yilgan Avuldoshlar Aqsha kerak degan spektaklining birinchi yurishini tingladingiz. Rollarni boshqardilar: Maria, Najiba Ihsani, Kuzma, Rasim Salah, Витька, Аграфина Васильева, ревизор Илдус Ахмаджан, Евгений Николаевич, Ирек Бахман, Гордей Қарт, Әнуар Ғубайдуллин, Василий, Наиль Дунай, Степанида, Марзия Минглебаева, Галька, Рамзия Закиржан, председатель Асхар Шакир, агроном Шамиль Галиуллин, зоотехник Рашид Шамкай, зоотехникның хатыны Асия Гали,
ветеринар Халим Жәләй, механик Мансур Ибрахим, Полина Мәсуда Хайрулла. 1980 елларда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең дәвамын иртәгә 15 сәгать 10 минутта тыңларга мөмкин. Әдәби драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам.